Актуаль әңгәмә кунагы безнең даими белгечебез Динар Минәхмәтов булды. Кызыксындырган сорауларыгыз калса, 574-30-51 номеры буенча безнең редакцияга мөрәҗәгать итә аласыз. Белгеч, күчемсез милек белән бәйле мәсьәләләргә дә ачыклык кертергә мөмкин. Дәвам итәбез. Балташ районы Бербаш авылында мөселман балалар сабантуе узды. Ул башкаларыннан кай ягы белән үзгә. Сабантуйда хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда катнашты. Сездә кадерле дусларына зурлабашан күңелдән. Шын күңелдән зурлап каршы алган шәрәфле кунаклар, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, дин һәм җәмәгать эшлеклеләре, татар зыялылары, галимнәр Сабан туйының тау башындагы беренче капкасыннан мәйданга узды. Кадерле кунаклар, бәйрәмебезгә рәхим итегез. 16-нчы тапкыр оештырылган Россия күләм чарага яңгыр сибәлләштергәләп алуга карамастан халык күп җыелды. Әлхәмдулиллах, бу Сабан туйга без беренче елдан бирле киләбез, ел сайын калдырганыбыз юк. Чөнки монда безне нәрсә тарта, менә мин шуны әйтәм. Хакыйкатьтә безнең әби-бабалар ничек Сабан туйын үткәргәннәр, әлеге заманда шулай, менә шул күзгә ташлана иң беренче. Менә халал итеп, матур итеп. Бербаш авылында үткәрелгән мөселман Сабан туйының үз таләпләре дә бар. Әлеге Сабан туй башкаларынан нәкъ уртасында барлык кеше җыелып намаз уку белән аерылып тора. Һәм менә күрәсез, монда капка бар, ул капкага кадәр һәркем бәлки яулыксыз, түбәтәйсез килгәндер, ләкин аның теге ягына чыгу өчен түбәтәйле һәм яулыклы булу кирәк. Моннан тыш Сабан туе мәйданының хуҗалары, балалар, гадәти ярышлар белән бер рәттән дога, сүрәләр укуда әлеге Сабан туйының төп үзенчәлеге. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин үзем балаларның чыгышларын бик яратам. Менә мөнәҗәтләр әйтәләр, Коръәннәр укыйлар. Шуларын бик яратам. Шуларын бик яратып карыйм. Аллаһу әкбәр. Мөселман балалар Сабан туена хәйр-фатиха биреп ачып җибәргән Җәлил хәзрәт Фазлыев дин ул әманәт, аны сакларга һәм аны үзебездән соңгы буыннарга тапшырырга, балаларны дин кушканча тәрбияләргә өндәде. Бәйрәмнәребез мүбәрәк булсын. Барчагызны шул исәптән үземне дә бүгенге шушы зур балалар бәйрәме белән тәбрик итәм. Тантаналы ачылышта чыгыш ясаучыларда ил көнебезгә тынычлык, һәркемгә сәламәтлек теләп, мөселман Сабан туйының тәрбияви әһәмиятен ассызыклады. Безнең республикабызда бик күп дини чаралар оештырыла, бик күп мәчетләр ачыла, мәдрәсәләр. Чыннан да бу безнең республикабызның дин ягыннан да һәм башка өлкәләрдә дә һәрвакыт беренче урында булуын күрсәтә. Әлбәттә бу безнең җитәкчебез, рәисебезнең аның командасының зур нәтиҗәсе. Мөселман балалар Сабан туе үткәрелә башлаган көннән тулы бер буын үсеп җитте. Бербаш авылының көннән-көн үсеше дини әхлакый нигез ныклыгында. Беренчедән Җәлил хәзрәткә бик зур рәхмәт. Мөселман балалар Сабан туен 16-нчы ел аерым үткәрә. Без күреп торабыз, күп халык җыела бу бәйрәмдә. Нинди үзгәрешләр 16 елда бу авылда? Әлбәттә, иң шатландырганы аның халкы үсә. Сабан туе бишектәге сабыйлардан алып өлкән яшьтәге әби-бабайларга кадәр бер мәйданга китергән. Шул исәптән Фирүзә һәм Нәзир Рәхимҗановлар гаиләсе дә биредә. Әнием Фәния була, кызым Фатима, ирем Нәзир, улым Абдулла һәм әнә коляскада Гомәр улым. Субханалла, сез инде күп балалы гаилә, менә бүгенге бәйрәмдә беренче генә килүегезме, әлеге бәйрәмнең тәрбияви чарасы нәрсәдә? Һәр елны киләбез, һәр елны катнашабыз. Бик яратабыз бу мөселман Сабан туен. Ел сайын килергә тырышабыз. Үзебез Чит райондан, Күпмарадан, Хатын Шуша авылдан җәмәгатем, Аллаһка шөкер, ел сайын киләбез, катнашырга тырышабыз. Аллаһу әкбәр. Озан яңгырый. Бу халык намазга баса дигән сүз. Мәйдан тулысы белән намаз уку урынына әверелде. Бу барыбызга да, башкаларга да урын булып тора. Әлегенә монда да яңгырады. Безнең динебездә ике бәйрәм, әлбәттә, безнең иң олы бәйрәмебез алар икәү генә. Ләкин шуңа карамастан пәйгамбәрбез шул ук. Икенче бәйрәм турында әйтә, ике бәйрәмдән дә олырак җомга көнебез бар, шулай бит. Анасын Коръәни Кәримдә «Вал фаҗр ва лаялин ашр» төн белән ант итәм дип әйтә Раббыбыз. Арафа көне турында без беләбез. Ягъни истәлекле даталар бик күп. Әлеге истәлекле көннең дә нияте изге. Белүебезчә, ислам динендә һәр эш нияткә карап.
Монда намаз укып була, дугаларны өйрәнергә. Тагы конкурсларда ярышып була. Миңа бу Сабантуй бик ошады. Мин Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул хуаллаху ахад, Аллахус самад, лам ялид ва лам юлад, куфуан ахад. Елда меңләгән кеше җыелган мөселман балалар Сабантуен үткәрүгә ярдәм кулы сузучы иганәчеләр дә бар әлбәттә. Шулай ук җирле хакимият тә мәйдан түрендә. Балаларыбыз кичкенәдән шушы билгелекне күреп үсеп, үзләре дә олыгайгач, үз балаларына, улыкларына шушыны тапшырыр дигән өметләр белән бүгенге бәйрәмне үткәрәбез. Оештыручылар гаилә белән ял итү өчен мөселман балалар Сабантуенда барлык шартлар тудырган. Әлбәттә, бик кирәк әйбер бу. Чөнки безнең тормышыбызның киләчәге балаларда, балалар күңелендә дә бәйрәм булырга тиеш. Берсе белән күрешеп, менә монда Балтачта бер башта матур итеп оештырылган. Балалар башлыйлар, балалар тәмамлыйлар, балалар көрәшәләр. Көрәшүче үсмерләр 5 үлчәү категориясендә бил алышты. Хәзрәтләр һәм имамнар арасында да милли көрәш ярышлары узды. Беренче батырга тәкә, яшүсмерләр арасында җиңүчегә скутер тапшырылды. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Балтач районыннан.